Хәерле көн укучылар. Бүгенге дәресебезнең темасы компьютер челтәренең төзелеше. Компьютер эшләгән вакытта аның җайланмалары арасында бер туктаусыз мәгълүмат алмашу барганын сез инде беләсез. Компьютер белән кулланучының мәгълүматны бер-берсенә клавиатура, принтер һәм башка кертү-чыгару җайланмалары аша бирүләре дә сезгә мәгълүм. Ә бүген без компьютерлар арасында мәгълүмат алмашуның ничек барганын белербез. Мәгълүмат тапшыру каналлары аша тоташкан компьютерлар системасы компьютер челтәре дип атала. Бер бинадагы компьютерны үз эченә алган кечерәк челтәрләр локаль челтәрләр дип атала. Бер локаль челтәргә кергән компьютерлар арасындагы ераклык гадәттә 1 километрдан артмый. Локаль челтәр файдаланучыларга бер-берсе белән мәгълүмат алышудан тыш компьютер челтәренә берләшкән ресурсларны нәтиҗәлерәк кулланырга да мөмкинлек тудыра. Андый ресурсларга тышкы хәтер, принтер, сканер һәм башка техник җайланмалар, шулай ук программа белән тәэмин ителеш һәм файллардагы теләсә нинди мәгълүмат керә. Айрым элементларның үзара тәэсир итүчләрен оештыру күзлегеннән чыгып, локаль челтәрләрне ике типкә бүләләр. Бер ранклы челтәр, бу челтәргә берләшкән барлык компьютерлар тигез хокуклы, айрым серверлы, тип компьютерлы челтәр. Бер ранклы челтәрдән файдаланучы челтәргә тоташтырылган барлык компьютерларның ресурсларын да куллана ала. Ә хәзер сүз компьютер челтәренең икенче төре глобаль челтәрләр турында барыр. Глобаль челтәр үз эченә бик күпле локаль челтәрләрне һәм шулай ук ул локаль челтәргә кермәгән компьютерларны берләштерә. Глобаль челтәрләрнең масштабы чикләнмәгән. Алар региональ челтәрләрдән алып бөтен дөнья челтәренә кадәр киңлекне кылышларга мөмкин. Глобаль челтәр телекоммуникацион челтәр дип, аның буенча барган мәгълүматлар алышу процессы телекоммуникация дип атала. Глобаль челтәрләрдәге элемтә оешмалары телефон элемтәсе оешмасына охшаган. Һәр абонентның телефоны билгеле бер теркәгеч үзәккә коммутаторга тоташкан. Һәм ике абонент кайда булуларына карамастан, бер-берсе белән шул коммутатор аша сөйләшә алалар. Компьютер челтәрләре дә шундый ук хезмәт күрсәтә. Челтәрләрдән файдаланучыларның персонал компьютеры билгеле бер коммутация үзәгенә тоташтырыла. Үзәкләр үзара тоташканнар, ул элемтә һәрвакыт эшләп тора. Экранда коммутация үзәкләре U1, U2, ә абонентларның компьютерлары A11, A12 аша тамгаланган. Дәүләтнең берәр тармагына хезмәт күрсәтүче белем, мәгариф, фән, оборона һәм башка челтәрләр тармак, корпорация челтәре дип атала. Билгеле бер регион чикләрендә эшләүче челтәрләр региональ челтәрләр дип йөртелә. Һәрбер региональ яисә корпорация компьютер челтәре башка челтәрләр белән элемтәдә тора. Моның өчен челтәр үзәкләренең берсе шлюз функциясын үти. Ул элемтә юлы аша башка челтәрләрнең шуңа охшашлы үзәкләре белән тоташа. Планетаның иң ерак нокталары арасында элемтә урнаштыруга мөмкинлек бирүче иң зур глобаль компьютер челтәре интернет турында бераз соңрак сөйләшербез. Инглизчә net челтәр, интернет аралашу челтәре дигәнне аңлата. Шуның белән укучылар безнең темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлешенә күчик.